Борчылма, барсы да яхшы булыр. Кыю бул дияр идем, тәвәккәл бул дияр идем. Чөнки минем бик күп вакытым икеләнеп, бергәләнеп узды. Кеше нәрсә әйтер, бу чыннан да шулай булырмы, кешегә охшармы дип түгел, ә инде үзеңнең нәрсә кирәклегеңне белеп, үзеңнең эшеңнән, күңелеңнән нәрсә теләгәнеңне белеп алга атла дияр идем. Тормыш ул менә ничек синең юлың язылган, ул шулай бара. Сынаулар ул һәр вакыт кирәк һәм сынаулар синең характерыңны чыныктырыр өчен һәм ниндидер күңелеңне баетыр өчен генә бирелә дип әйтер идем. Һәр бер вакыйга тормышта, һәр бер ниндидер сынау да, очрашу да ул инде менә шул язылып куелган. Шуңа күрә ник булай, ник тегеләй түгел дип яшәргә кирәкми. Мәхәббәтне дә булырмы, булмасмы, ниндидер күңел төшенкелегенә бирелеп яшәргә кирәкми. Синең кешең һәр вакыт синеке була, кайчан булса да. Әгәр дә насыйп яр икән, ул инде тешне сындырып булса да керә. Борчылма, барсы да яхшы булыр.